Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без Яңа Зимница авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 75 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Бахтиев Рәшид Билалулы каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан котлап, аңа җылы теләкләрен беренчеләрдән булып яраткан тормыш иптәше Мәсүдә Идрис кызы ирештирә. Гомер агышында кеше сынала диләр. Әйе, шын ир-ат итеп үстергән мәрхүмә кайнанам һәм кайнатама рәхмәт сүзләре әйтүдән башлап китим бу язмамны. Миңа Ходай улы бүләк ясаган. Ышанычлы ир, балаларыма чын әти бүләк иткән. Гомер узу кыр аркылы үтү түгел. 47 ел бергә гомер кичереп, шөкер, барын да булдырдык. Өйне төзекләндердек, балалар тудырдык. Бер кайчан да мин башымны ватмадым, кайдан алырбыз, кайдан табырбыз дип. Рәшитемнең яраткан сүзләре бар, сау булыйк, калганын Ходай бирер. Шул сүзләргә мин дә күндем. Олы тырышлык куеп гомере буе ул намуслы хезмәттә иде. Армый-талмый шофер буларак эшләде. Мин белә идем, нинди генә киртәләр булса да ышанычлы җилкәләр артында без. Шөкер, балаларыбыз үсеп җитте. Инде әби бабай исемен йөртергә дә Ходай мөмкинлек бирде. Мин ирем белән нык горурланам һәм бүген матур тормышым өчен рәхмәт укыйм. Аллага шөкер, олы юбилей тантанасын без кадерле тормыш иптәшем белән аек акыл, нык иман, сау сәламәт, аяк өстә каршы алуыбызга бик шатланабыз. Раббымнан бу юбилееңдә әле биргән кадәр гомерләргә исәнлек, саулык, җан тынычлыгы сорыйм. Баланыкларыбызның бәхетенә куанып, шатланып, үз алдыбызга яшәргә насыйп булсын иде. Олыгайгач сөю сөйләмиләр, хөрмәт сөйли үзе күзләрем. Синең белән бергә үткәннәргә бүген алып китә эзләрем. Күпне күрдек, күпне кичтек бергә, суларын да эчтек, яндык та. Бала аныкларым өчен диеп, эшләр эшләп кайча кардык та. Шулай әкрен генә гомер узган, ә без аны сизми дә калдык. Бүген менә бәйрәмеңнең хөрмәтенә теләкләрнең изгеләрен генә салдык. Үсте инде бала аныкларын, шигәләргә бәсләр кундылар. Төрле чаклар, авыр, җиңеле дә, сөекле без артта булдылар. Мамык ыйып киеп икәүләшеп, картлыгыбыз каршы алыйк. Элеккедәй бер-беребезгә иң кадерле кешеләр калыйк. Хөрмәтле Рәшид Билалович, юбилейлы туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Biz iken dünyaya tügüldür bit ul yuqqan. Aşığabız tırışabız, görürgey bulup utıqan. İsseni şaqta ayaq qollar dünya deyip yügürəbiz. Jırlarga da, işlərgə də barına ülgürəbiz. İsseni şaqta ayaq qollar dünya deyip yügürəbiz. Jırlarga da, işlərgə də barına ülgürəbiz. Tırmış yegine tartılar bula aşaq bik avır. Muradına jetişədir, tik bulğanları sabır. İsseni şaqta ayaq qollar dünya deyip yügürəbiz. Jırlarga da, işlərgə də barına ülgürəbiz. Qaşanda uylağanlar bulsun, qırğan uyalarımızga aq bəxit kelib tulasın. İssəli şaqta ayaq qollar dünya deyib yügürəbiz. Jırlarga da, işlərgə də barına ülgürəbiz. İssəli şaqta ayaq qollar dünya deyib yügürəbiz. Jırlarga da, işlərgə də barına ülgürəbiz.
İsseli şakta ayak kollar dünya deyip yürübüz. Jırlarga da işlerge de barına ülgürübüz. İsseli şakta ayak kollar dünya deyip yürübüz. Jırlarga da işlerge de barına ülgürübüz. Jırlarga da işlerge de barına ülgürübüz. Jırlarga da işlerge de barına ülgürübüz. Рәшит Биляловы Бахтиевна 75 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан бүген улы Иршат, анагы Илсаф, кызы Гүзәл Казан шәһәреннән анагы Ленар тормыш иптәше Айгөл һәм кодагылары котлап, шулай ук җылы теләкләрен ирештерәләр. Кадерле әтием, мин бала чактан ук ир кеше нинди булырга тиеш дигән төшенчәне сиңа карап аңлап үстем, дип башлаган котлау хатын Иршат абый. Әйе, әтиебез безнең бер кайчан да мохтаҗлар яныннан, ярдәм кирәк булган кешеләр яныннан кулын сузмыйча үтми. Ул бик мәрхәмәтле, игелекле кеше. Эшне яратып башкара торган шәхес. Бала чактан ук безне дә эшләргә өйрәтте. Эшләгәнең миңа булса да, өйрәнгәнең сиңа булыр дия иде. Ул дөрес сүзләр булган. Мин аңлыйм. Малай кешеләр алар артык мәхәббәт хакында гомер барышында әти-әнигә карата кычкырмыйлар. Ләкин әти, син безнең хөрмәтне сизеп яшисеңдер. Барысы өчен рәхмәт укыйм. Алда да синең ышанычларыңны аклап, йөзеңә кызыллык китермичә яшәргә тырышырмын. Котлы булсын матур юбилеең. Әнием белән озак еллар бәхеткә күмелеп гомер кичерегез. Мин сине бик яратам. Әтиебез үлге үрнәгебез. Без анарга карап яшибез. Аның әйткән сүзеннән чыкмыйча нибар эшне шөкер эшлибез. Рәхмәт әти, шундый булган өчен. Озак дип синең йөрәгең, бигрәкләрдән нык һәм олы бит ул, Газизәткә синең кирәгең. Саулык телим, ул бит иң зур байлык, ә калганы үзең булдырдың. Шөкер Алла, нинди күркәм гаилә бу дөньяга әти тудырдың. Әниебез белән икәү бергә 100 яшьләргә кадәр яшәгез. Элеккечә татлы мәхәббәттә, яшеннәрдә ялда яшнәгез. Яраткан әтием, мин кызың өчен син һәр вакыт ышанычлы җилкән булдың, дип дәвам итә хатны Гүзәл апа. Бүгенге юбилеең алдыннан без күп төрле матур сүзләр эзләдек, тик берне аңладык: син иң матур сүзләрнең дә тагын да матуррагына лаек. Шуның өчен рәхмәтебезне сүз белән түгел, ә инде гомер барышында эшләр аркылы белдерербез. Син безгә шын әти була алдың. Аллага без рәхмәтле булып, бу тормышта синең әйткән сүзеңнән чыкмыйча гомер итәбез. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәрчак борчылып яшәүче бабакаебыз. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлык үрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Без сине бик яратабыз. Котлы булсын әткәй юбилеең, нурлар чәчсен һәрчак йөзләрең. Сәламәтлек, бәхет, шатлык белән үтсен синең язың, көзләрең. Синең туган көнгә әтиебез нәрсә бирик икән бүләккә. Безгә кылган һәрбер яхшылыгың сакланачак мәңге йөрәктә. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барысы өчен, сыгылмавың өчен язмышка. Тик яхшылык кына бүләк итеп яшәрбез без әткәй тормышта. Гомереңдә бик күп хезмәт куйдың, эшләмәгән эшең калмады. Озын гомер, бәхет теләп, үбеп калабыз синең кулларны. Кадерле кодабыз, балаларның теләкләрен дәвам итеп, сиңа ихластан киләчәктә дә шундый ук матур күңелле, ачык шат йөзле, олы йөрәкле булып калуыңны телибез. Гомерләрең алда да матур үссен, эшеңдә уңышлар сиңа. Ә инде кодагыебыз белән тигезлектә 100 яшькә кадәр барып җитүегезне шулай ук Худайдан үтенәбез. Котлы булсын юбилеең, кабул ит изге теләк. Алда яңгыраган җыр да булыр музыкаль бүләк. Кадерле Рәшит Билялович, алгы көннәрдә дә балаларыгызның мәхәббәтен тоеп, алардан җылы сүзләр, куанычлы хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын. Алар сезнең бәйрәмегезгә бүләк итеп чираттагы матур җырны багышлыйлар. Кабул итеп алыгыз.
Yetaklep sin alıp şaktın bizni Ulu yolla turmuş yoluna Senin ürneginde yaşaganda Sınatmağız ömür buyuna Tuğan kinning zor kunasin Kadirli biz gaziz keşebes Kin kungilli sabır adiyebes Rahmet aytıp sina yaşibes Tuğan kinning zor kunasin Kadirli biz gaziz keşebes Kin kungilli sabır adiyebes Rahmet aytıp sina yaşibes Turmuşubuz jaylına para Ätiyebis direk bulğanığa Yaktı yüzü жылы сөзі bilen Yaşauga dert birip turanığa Tuğan günning iň zor kunasin Kadirli biz gaziz keşebes Kin köngilli sabır atiyebes Rahmet aytıp sina yaşibes Tuğan günning iň zor kunasin Kadirli biz gaziz keşebes Kin köngilli sabır atiyebes Rahmet aytıp sina yaşibes Tuğan günning iň zor kunasin Kadirli biz gaziz keşebes Kin köngilli sabır atiyebes Rahmet aytıp sina yaşibes Tuğan günning iň zor kunasin Kadirli biz gaziz keşebes Kin köngilli sabır atiyebes Rahmet aytıp sina yaşibes Kin köngilli sabır atiyebes Rahmet aytıp